Исәнмесез, турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Әби риза түгел. Казанда капиталь ремонт эшләре ни рәвешле Конституцион судка кадәр китереп җиткерде. Айзат Шаймарданов. Тукай районының Бәтке авылы яшьләр урамындагы 7 гаилә инде 15 ел җир белән күк арасында яши. Миндә 4-5 балам, миндә 2 инвалид барам, опекунский балам бар. Алар белән Илшат Әюпов аралашып кайтты. Әбиләр шуагы тәмам инде турбаларның җылынуын көтәләр. Бу 2 көндә балалар җылырак киенеп йөриләр. Алар чәсендә. Җылылык сезоны кайчан башланыр? Гөлназ Сәхетдинова белә. Иң күп мунзарлар акушер, хирург һәм теш табибына килә. В поликлиниках не выписывают дорогие лекарства. Бөтен дөнья пациентларны яклау көне нәрсәсе белән истә калачак? Руслан Хусаинов шул хакта. Татарстан узышчыларын куып җитәм димә. Казан спортчысы Айдар Нуриев ралли-кросс буенча супер 1600 классында Европа чемпионы булды. Алтын медальле егетне бүген төнлә Казан аэропортында якыннары каршы алды. Ярышның йомгаклау этабы Ригада үтә. Айдар Испания белән Бельгиядә узган 1-2 этапларында ук уңышка ирешкән иде. Ә Швециядә ул 2-нче, Германиядә 4-нче булды. Латвиядә җиңүче исеменә 30-га якын пилот тәкъдим кылган. Ләкин Татарстан егете сынатмый. Республикадан яклаучы Артур Егоров Европа чемпионатыннан бронза белән кайтты. Конечно, очень часто. Әлбәттә, бик бәхетлемен. Бу уңышта мин генә түгел, минем әйләнә тирәмдәге кешеләрнең дә тырышлыгы зур булды. Иганәчеләр, туганнар. Шуңа күрә бу уртак җиңү. Ә без көннең башка яңалыкларына күчәбез. Алар да җиңүгә өмет итә. Татарстандагы йортларны капиталь төзекләндерү программасының законлылыгын бүген Конституция судында тикшерделәр. Казанда яшәүче Любовь Емельяновна ремонт үткәрү тәртибе республиканың төп кануннарына каршы килә дип саный. Эш шунда ки, ул үзе яшәгән 1964 елда төзелгән йортта чын ремонтның әле 2040 елда гына булачагын белеп ала. Түрәләргә мөрәҗәгать итә, нәтиҗәсе булмый. Ахыр чиктә Татарстан Конституция судына килә. Мәхкәмә кемне яклады? Айзат Шаймарданов. Я показываю, что фундамента нет. Видите, вот это разве фундамент? Любовь Емельяновна яшәгән йорт бу ул бар яктан таушалган ди, нигезе дә юк, подъезд тәрәзәләре искергән дип саный ханым. Здесь дыры сами заделывали. Окна вот, видите, какие. Мы их теперь годами так и не моем. Бөтен бәхәс менә шушы Гагарин урамындагы 73А йорты тирәсендә башлана. Ул 1964 елда салынган, 2007 елда бирдә капиталь ремонт эшләре эшләнә. Ләкин судка килүчеләр моның белән ризалашмый, бары тик өлешчә генә төзекләндерү эшләре башкарылган дип саный. Любовь Емельяновнага бу йортта капиталь төзекләндерүнең тагын әле 2040 елда гына үткәреләчәген әйтәләр. Моның белән килешә алмыйча, ул һәм шушы йортта яшәүче Алсу Галиева Татарстанның Конституция судына барып җитте. Судьялар һәм хакимият вәкилләренә ул йортта кичекмәстән капиталь ремонт кирәклеген дәлилләргә тырышты. Дом не выдержит этого срока. Бу вакытка кадәр йорт яши алмый. Хакимият вәкилләреннән сорыйм, капиталь төзекләндерү вакытын үзгәртегез. Нәтиҗәдә Конституция судында Татарстанда күп фатирлы йортта капиталь ремонт уздыру турындагы законның берничә маддәсен, Татарстан хөкүмәтенең капиталь ремонт чиратын билгеләү тәртибе карарының кайбер пунктларын республика Конституциясына каршы килү-килмәвен тикшерделәр. Судьялар торак коммуналь хуҗалыгы министрлыгыннан җавап алырга тырышты, кат-кат сораулар яуса да, нәтиҗә бирмәде. Чем все-таки руководствовался? Нәрсәгә нигезләнеп ремонт өчен чират билгеләү тәртибе кабул ителде? 1-нче һәм 10-нче, 10-нче һәм 20-нче критерийлары каян барлыкка килде? На сегодняшний день разработчики, они, к сожалению, уже не работают. Әңгәмә шактый дәвам итте, ничек кенә булмасын, эшкәлекләргә төшенеп бетә алмадылар, ләкин Любовь Емельяновна яшәгән йортта якын киләчәктә ремонт көтелмәвен хәбәр иттеләр. Можно сказать, что были выполнены работы на всех конструктивных элементах, которые есть в этом квартирном доме. 2 сәгать ярым барган утырышка бүген нокта куймадылар. Тагын бер айдан Татарстан Конституция суды үз карарын игълан итәчәк. Айзат Шаймарданов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.
Алар йортларында 2005 елдан яшәсәләр дә милек итеп рәсмиләштерә алмыйлар. Тукай районы Бәтке авылында яшәүче 7 гаилә шундый хәлдә кала. Кайчандыр тораклы булу шарты белән районнардан монда җыелалар. 2008 елда хуҗалыкка инвестор булып Агро җәмгыяте килгәннән соң 10 елдан йортлар шәхси милек була ала дигән килешү төзелә. Тик вакыт узуга карамастан йорт алар милке түгел, ә яшәүчеләр баш өстендәге түбәсе өчен борчыла. Әлеге четерекле вакыйгазыннан Илшат Аюпов. Біз бит күк белән җир арасында хәзер 15 ел буена сылып тора. Миндә 4-5 бала, миндә 2 инвалид барам, опекунский балам бар. Мин даже менә шушы яллар пропискага да кертә алмыйм. Менә шундый җан авазы белән каршыладылар безне Бәтке авылы кешеләре. Әлеге урамда алар 7 гаилә, Татарстанның төрле районнарыннан килгәннәр. Актаныш ягыннан килдем. 2005 елда шушында үйләр бирәләр икән дигәчтен, без семья белән, 2 бала белән шушында күченеп килдек. Ирең тракторист булып, үзең даяр кылып эшкә керсәң, 10 ел эшләсәгез, үйләр бушка сезгә кала дип. 2008 елда совхоз Ворошиловск совхозы бетте дә, безгә инвестор Зиятинов килде. Зиятинов безгә шундый договор алып килде. 10 ел эшләргә. 2005 елда барлыкка килгән яшьлек урамының иң беренче салынган йортлары бу. Ул вакыттан инде күпме сулар аккан. Бирдә яшәүчеләргә йортларының түшәм тәрәзәләрен алыштырырга һәм ишек алдында мунча сарай кебек корылмалар салырга туры килә. Булар барысы да үз акчаларына. Кредитлар алып, біз совхозга сұрауга бардык, помощь. Алар бирмә, хәзер үзегезнеке була бит инде диде. Безгә өйнең документы кирәк. Документ бераз эшләп булмый. Кем өчен төзергә икән, нәрсә өчен ясарга икән, бераз әйтеп булмый. Килешүдә билгеләнгән вакыт бу елның май аенда тула. Тик анда да җитәкчелек белән уртак фикергә килә алмадык диләр яшьлек урамында яшәүчеләр. Йорт өчен түләп бетерелмәгән бәяне акчалата кайтарырга риза булсалар да, аларга монда тагын 4 ел эшләргә тәкъдим итәләр. Аңа риза булмадылар, администрация инде. Безгә синең акчага кирәкми, безгә эшче куллар кирәк дип. Без инде китәргә дә җыенмаган идек совхозда. Күпме тырышсак та Агро җәмгыятенең җирле җитәкчелеге белән бүгін очрашып булмады. Телефон аша аралаштык. Алар йортлар өчен акчаны түләп бетергәч тә милекне теркәү рөхсәте булачак дип ышандырдылар. Калган түләпмәгән бурычлары бар хуҗалыгында. Шуны түләп бетергәч аларга ул үзләренә хөрмәтләшәк, бетенчаклары да җирләрендә. Анда бер нинди безнең юк. Җирле үзидарә рәисе дә бу хәлләрдән хәбәрдар. Ул булдыралганча ярдәм итәргә әзер ди. Район башкарма комитетына да мөрәҗәгать иткән бәткелеләр. Без халык белән сөйләшү булды. Безнең тарафтан бүгенге көндә инде тәкъдим ителде. Рәил Шәртинч белән шушы кешеләр арасында шушы чыккан низакны рәсмиләштереп эшләтеп бетерергә. Шулай итеп, әлеге озакка сузылган аңлашылмаучанлык һәр ике як өчен уңай хәл ителер дип көтәбез. Без бу хәлнең дәвамын күзәтеп торачакбыз. Тукай районыннан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Татарстан халкы ешырак стоматолог, акушер һәм хирургларның эшчәнлегеннән канәгать түгел икән. Бүген әлеге мәгълүматларны бөтен дөнья пациентлар куркынычсызлыгы көнендә җиткерделәр. Бу елның 2нче кварталында гына безнең республикада Росздравнадзор идарәсе хезмәткәрләре 12 мең ярым сыйфатсыз даруны 525 меңнән артык медицина эшләнмәләрен кулланылыштан ала. Айруча алда планлаштырылмаган тикшерүләр барлык хилафлыкларны ачып сала. Руслан Хөсендинов дәвам итә. Дарулар сатып алганда игътибарлы булу кирәк дип белгечләр. Бу елның 2нче кварталында гына Росздравнадзор идарәсе хезмәткәрләре 12 мең ярым төргәк сыйфатсыз даруны кулланылыштан ала. Төп хилафлык даруларны саклаганда температураның артык югары булуы. Мне эта аптека очень нравится. Вот государственная сеть, представлен весь товар, поликлиника. Сырхауханәләрдә кыйммәтле даруларга рецепт бирмиләр. Минем йөрәк авырта, диабеттан интегәм. Медицина оешмалары халыкны ничек каршы ала? Препаратлардан тыш тәмле сүз белән дә дәвалыйлармы? 140 объектны даими контрольдә тоталар. Тикшерәбез ничек пациентларга нинди медицина ярдәме уздырыла. Аларга учреждениягә килгәчтен күпме вакыт китә, нинди аларга дарулар кулланалар. Медицина өлкәсендә пациентларның хукуклары ничек үтәлгәнен Росздравнадзор идарәсе күзәтә. Узган ел гына да шикаятьләрдән соң 80-ннан артык оешмада тикшерү уза. Нәтиҗәдә 1,5 миллион административ штраф салына. Шәхси клиникаларда күз уңында аеруча пластик хирургия белән шөгыльләнүче оешмаларның барысы да лицензияләрен күрсәтә алмый. 9 учреждений. 42 оешмадан 9 лицензиясын күрсәтү
итүдән баш тартты. Алар моны документларда күрсәтелгән регламент буенча эшли алмавын әйтә. Тиздән Россиядә махсус мәгълүмати система эшли башлаячак. Һәр дары үзенә генә хас код алачак. Аның ярдәмендә җитештерүче заводтан алып кулланучыга кадәр узган юлны тикшереп булачак. Руслан Хусаинов, Ишат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Ризык төрелгән һәм сәнәгать товарлары салынган савыт калдыкларын ничек киметергә? Моны белгечләр түгәрәк өстәл янында тикшерде. Аларның тәкъдимнәрен Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Урамда суыта, эштә җылыта. Бүген республиканың ике зур шәһәре Казан белән Алабуганың социаль учреждениеләренә җылы бирә башладылар. Беренче чиратта балалар бакчаларына, Чаллы белән Түбән Камада да атна ахырына җылы бирергә әзер булачаклар. Бу елларга һава температурасы төнлә 0 градуска төшәчәк дип фаразлана. Җылы тизрәк килсен өчен нишләргә? Гөлнә Сайфетдинова репортажында. Бүген безнең балалар бакчасында җылы бирделәр. Менә бүгенгә 21 градус. Балалар пижамасыз йокларга ятканнар. Соңгы 2 көндә суынырга өлгергән бүлмәләр бүген тагын җылына. Казанның 203 балалар бакчасында моны көннең төп шатлыгы вакыйгасы итеп кабул иткәннәр. Салкын булды. Шуңа без кичә заявка бирдек җылы йышмасына. Бүген уже җылы бирделәр безгә. 99 балалар бакчасында әле көтәләр. Бүгенгә бүлмәләрдә 16-17 градус. Әти-әниләр балаларына җылырак кием кидереп калдыра. Әти-әниләр кызыксыналар, но якын арада инде җылылык бирергә тиешләр. Инде иртәгә бу бакчада да җылы булачак. Башкалада җылылык сезонына әзерлек 99%. Бу 5270 күп фатирлы йорт, 783 социаль объект. Капиталь ремонт программасы буенча яңартылган 16 балалар бакчасы, бер мәктәп һәм 14 яшь үсмерләр клубында эш тәмамлану алдында. Есть готовность досрочной подачи тепла. Социаль учреждениеләргә җылыну вакытында алда бирү мөмкинлеге бар. Беренче чиратта хастахана, стационарлар, бала табу йортлары, интернатлар. Ачык Казан системасында район хакимиятләрендә кайнар линия эшләячәк. Түбән Камада җылыны атна ахырында бирәчәкләр, Чаллы киләсе дүшәмбедән. Алабуганың мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләренә дә бүгеннән җылы китте. Наш детский сад. Бакчабыз әзер иде, җылылык системалары түзек. Бүген иртәнге 6-га балалар җылы, уңайлы бүлмәләргә килде. Бакчаның беренче катында ясле төркемнәре, монда идәннәр дә җылытыла. До этого я ходила в кофточках и в платьишках с длинным рукавом, и в штанишках. Киләсе 2 көндә шәһәрдәге барлык бакчалар җылыначак. Все объекты. Барлык социаль объектларыбызда әзер, гариза бирүчеләргә җылыны тоташтырабыз. Капиталь ремонт тамамланмаган берничә объектта гына бераз тоткарлык булачак. Торак фондка килгәндә бу очракта идарә компанияләреннән гариза көтәләр. Барлык торак йортларга, биналарга җылылыкны норматив буенча бирәчәкләр. Моның өчен һава температурасы 5 көн дәвамында 8 градустан артмаска тиеш. Узган ел җылылык сезоны 1 октябрьдә башланган иде. Гөлнә Сайфетдинова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Казанның 3 номерлы җылылык станциясендә мазут агып чыга, агылы мәддә 20 квадрат метр мәйданны пычрата. Зыян күрүче дә бар. Шундый сценарий буенча бүген предприятиедә сәнәгать өйрәнүләре оештырылды. Оешма хезмәткәрләре гадәттән тыш хәлгә әзерме? Алия Хайретдинова күреп кайтты. Всему персоналу покинуть опасную зону. Ага торгач мазут 20 квадрат метрга тарала, аның парын иснәп бер кеше агулана. Хезмәткәрләргә шушы шартларда гадәттән тыш хәлдән чыгу кагыйдәләрен төгәл үтәргә кирәк. Авария коткару бүлеге кичекмәстән эшкә керешә. Куркыныч зонаның шикләрендә алар билгели. Куркыныч зонаны камап алалар. Зыян күрүчегә газ коткару базасында беренче медицина ярдәме күрсәтелә. Казанның 3 номерлы җылылык станциясендә мондай өйрәнүләр айга бер тапкыр үткәрелә. Легенданы да очраклы гына сайламыйлар. Иң беренче тема менә мазутның агып чыгуы, фланистан подогреватель мазуттан. Безнең иң беренче бурыч пострадавшыны табырга. Коткару бригадасы да ярдәмгә килеп өлгерә. Ярылган урынны табып, изелгән торбаны ялгыйлар, аннан соң һаваның сыйфатын тикшерәләр. Казанның 3 номерлы җылылык станциясе хезмәткәрләре бүген штаттан тыш хәлләргә 100%-ка әзер булуын күрсәтте. Газ исе дә яңгын чыгу куркынычы да юк, димәк мазутны җыя башларга була. Алия Хайретдинова, Андрей Сентальцев, Яңа Гасыр каналы. Моңарчы агач удыртып тош түшәргә вәгъдә итсәләр, хәзер план үзгәрә. Әлмәт районының Урсалы халкы авылы 2гә бүлеп агучы елганың ярларын тәртипкә китерүчеләрнең вакытында төгәлләнмәү өчен борчыла. Нәкъ 1 ел элек районның экология департаменты заказы буенча монда инешнең ярларын тол тирәктән арындырып, төбен тирәнәйтәләр. Бу чара яз җитеп ташу кузгалгач, чүп чартыгылып торак йортларны су басмасын өчен күрелә. Ул чакта яшь агачлар утыртырга шандыралар. Безгә авыл халкы янәдән мөрәҗәгать итте. Ни өчен вәгъдә иман булып чыкмый? Филүзә Хәмидуллина То земля уходит. И сколько она будет продолжаться, вот эта отсыпка? Она уже
дальше уходим. Текәяр аста шүпшәр. Урсала инеше хәзер менә шундый хәлдә аңа төшеп тә булмый, Любовь Малейчик. Ул биредә 20 елдан артык яши. Элек инештән бакчага су сибә идек ди. Хәзер хәл башка. Опасно подходить ближе, а у нас дети. Куркыныч бит, безнең һәрберебезнең оныклар бар. Аларны урамга да чыгармыйбыз. Элек бит биредә отынгычлар, турниклар иде. Бөтен бистә халкы килеп ял итә иде. Хәзер бу тирәне ял урыны дип әйтеп тә булмый. Агачлар да, яшеллек тә юк. Экологлар биредә эшне узган елның ноябрендә ук башлый. Биредәге бөтен агачларны кисәләр, язгы ташу кермәсен өчен елганы тирәнәйтәләр, әмма хәзер башка проблема килеп чыга. Яр буен ныгытмагачтан, яңгыр яуган сайын биредә җир убыла. Май айында без Урсалда булган идек инде. Ул вакытта җирле халык яшеллек калмады, бөтен җирдә шүп дип сөйләде. Ул чакта экологлар инеш буен төзекләндерәчәкбез дип ышандырды. Деревья росли на берегу речки, они были уже... Яр буендагы агачларның күбесе елгага ауды. Шуңа карт агачларны кисергә кирәк дигән карарга килдек. Бушаган урыннарга яңаларын утыртып, яр буена таш түшибез. Урамда көз, эш тәмамланмаган. Агач тамырларын йылкып алдылар, җирне тигезләделәр. Каршы якны да, безнең якны да. Шуның белән бетте. Агач утыртмадылар, ярны ныгытмадылар. Экология департаментында эшләрне беренче карага кадәр тәмамлаячакбыз дип вәгъдә бирделәр. Янәсе ахырына җиткерү өчен акча җитеп бетмәй. Мондай зур срочный эшләрендә бетте. Калды вакыт яккана. Кайдадыр аз гына шуп чыгарасы, кайдадыр җирләрне тигезләсе генә калды инде. Агачлар без анда утыртмыйбыз. Менә кайда вырубали. Потому что ана утырсак анда опять агачлар үсеп, тамырлар җибәреп суга булып торачак как препятствие. Яр буен вакташ белән ныгытырга акча җитмәгән, шуңа җир белән тигезләгәннәр. Язын яңа үлән чыгып, җир утыргач яр ныгыячак ди экологлар. Якындагы 5 елда райондагы калган инешләрне дә шулай чистартачаклар. Булар язын йортларга су кермәсен өчен эшләнә. Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Бала хакына. Күпләр алабыз без аны смешнарга китә өчен, также шулай китә балага, киемгә, ашарга. Дәвалану һәм баласын тәрбияләү өчен Айгөл Фазылованың пенсиясе гына җитми. Әлеге гаиләгә ничек итеп ярдәм итәргә була? Шифан Касымова күреп кайтты. 130 волонтер, эш тарихи йорт һәм 5 миллион сум акча. Мы уже покрасили дом, мы его очистили сначала. Том Сойер Фест кысаларында быел Казанда нинди йортлар яңа сулыш ала. Айгөл Бәдретдинова күреп кайтты. Бүген Дәүләт Советына Казандагы бер мандатлы округлардан сайланган депутатларның җыелышы узды. Чырашуны Фәрит Мөхәммәтшин алып бара. Ул сайлау кампаниясе барышында Татарстанлылардан алынган гозерләрне җинтекләп өйрәнү кирәклеген ассызыклый, алга таба аларны закон чыгарганда кулланып булсын өчен. Халык гозерләре шулай ук Татарстан президенты һәм хөкүмәткә җиткереләчәк. Фәрит Мөхәммәтшин 6нчы чакырылыш депутатларына җиң сызганып, гадел һәм намус эшләргә дигән теләкләрен җиткерде. Бүген республиканың Яңарыш фонды 5 еллык эшчәнлеген даими яктыртып барган телеканал, радио һәм басма матбугат җитәкчеләрен, журналистларны билгеләп үтте. Беренче президент фондның попечительләр советы рәисе Минтимер Шәймиевның рәхмәт хатына безнең телеканалның генераль директоры Илшат Әминов та лаек булды. Әлеге бүләк борынгы Болгар һәм Зөя утрау шәһәрчеге проектында актив катнашкан өчен тапшырыла. Ул халыкның тарихына битараф булмаган кешеләр ярдәме белән яңартылган тарихи һәйкәлләр яңа тормыш белән яши башлады. Моннан соң да игелекле эшләрегез озын гомерле булсын диелә рәхмәт хатында. Сызланса да яшәргә көч таба. Бу көчне аңа улы Әмир бирә. Сүзебез яман шиш белән авыручы Айгөл Фазылова хакында. Аның язмышы белән инде күпләр таныш. Үзенә ярдәм кирәк булганда да иң беренче чиратта улының киләчәге турында уйлавы сыкландырды. Хәзер Айгөл дәвалануын дәвам итә. Даруларга түләргә һәм улын укыту киендерү өчен пенсиясе генә җитми. Ярдәм итә алардай кешеләргә өметләнә. Мин сине яратам. Мин дә сине яратам. Айгөл әле яңа гына хастаханәдән чыккан. Улы яныннан китми, кочаклап кына тора. Әмиргә әнисеннән башка кыен, бик сагына уланы. Үпкәмнән мине воздух чыгардылар, су чыгардылар, шуны трубкалар куйдылар, бик авыр хәлем булган инде. Әмир быел беренче сыйныфка укырга керә, әнисен яхшы билгеләр белән сөендерә. Аны борчырга ярамаганлыгын аңлый. Хәзер дарулар белән беррәттән укучыга да акча күп китә ди Айгөл. Все хорошо. Занимайся там математикой, прописи. Бик күп дару алабыз без аны смешнарга китә акча, также шулай китә балага, киемгә, ашарга. Ай башында тагын бер күңелсез вакыйга була. Әмиргә мәктәпкә дип алган киемнәрне урлап китәләр.
Секундка кіріп кеткен едім укол алырға деп. Балам шықсам, балам елап тұра. Яғни біздің пакетларын алып кеттілер де. Операциядан соң укол дарулар белән яши. Айгелгә ярдәм итәргә теләүчеләр өчен банк картасы номерлары экранда күрсәтелгән. Хәле начарайганда улын апасына калдырып Айгел хосписка киреп ята. Шулай да нарасыен хәленнән килгәнчә үзе тәрбияләргә тырыша. Аны түгәрәкләргә дә иртәсе, киендерәсе дә килә, ләкин бер пенсиягә генә яшәп булмый. 14 сентябрьдә Татар дәүләт филармониясе хәйрия концерты оештыра. Анда җыелган акчаны Фазыйловларга тапшыралар. Шулпан Касымова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Бу Татарстанның иң ихтыярый проекты. Быел Том Сойер Фест фестивалендә катнашучылар саны 130 кешегә җитә. Алар буш вакыты булган сайын тарихи йортларны ремонтларга булыша. Бушка эшлиләр. 3 йортны тәртипкә китерү өчен 5 миллион сум акча тотыла. Анысы да буяу, такта, калай алу өчен үзгәргән йортлар һәм күңеле белән үзгәргән кешеләр турында киләсе материал. Казан үзәгендә Калинин урамында урнашкан әлеге 12-нче йорт элек шундый аянычлы хәлдә була. Монда берничә гаилә яши, суны колонкадан алалар. Замана уңайлыклары турында сөйлисе дә юк. Әмма бу елның җәендә биредә төзекләндерү эшләре башкарыла. Аның нәтиҗәсендә әлеге йортның диварлары ныгытыла, күргәнегезчә алар менә шундый матур, ачык, кызыл төскә керә. Әмма шунысы иң мөһиме, әлеге объект уникаль. Чөнки Том Сойер Фест фестивале кысаларында беренче мәртәбә йортны төзекләндереп кенә калмыйлар, ә аны инженер шелтәрләренә дә тоташтырачаклар. Әлеге эшкә 500 мең сум акча тотылачак. 1905 елда төзелгән йорт агач архитектурасы үрнәге, шуңа да ничек бар шулай кала. Элекеге милли бизәкләрне дә саклыйлар. Ә бу Том Сойер Фест җиле кагылган икенче тарихи һәйкәл Богородский йорты. Анда эш дәвам итә. Мы уже покрасили дом. Башта йортны чистарттык, аннары буядык. Ул менә шундый көрән төстә булачак. Нигезен эшләп бетерәсе калды. Тәрәзәләр куябыз. Бу Казанда модерн стилендәге бердән-бер йорт. Фатих Кәрим урамында урнашкан Беркутов йортында да быелга эш тәмам. Том Сойер Фест кысаларында быел 3 йорт торгызыла. 130 волонтер, шул исәптән чит ил вәкилләре һәм хәйриячеләр кушыла. Калинин урамындагы йортны фин актеры Вилиха Апасала да буй хәтта. 3 йортка 5 миллион сум акча китә. Особенно прибавить сюда. Моңа кешеләрнең ихлас йөрәктән башкарылган кул эшендә кушсаң шулай килеп чыга да. Әмма бу сумма шартлы, ниндидер коммерцияле оешмаларны җәлеп итсәк, күпкә күбрәк чыгым булыр иде дә. Моның кадәр нәтиҗәле һәм матур да килеп чыкмас иде. Самарада башланган проектка Казан беренчеләрдән кушылды һәм 4 ел эчендә 15 тарихи йортны яңартты. 2016 елда ЮНЕСКОда Том Сойер Фестны иң нәтиҗәле иҗтимагый эшләрнең берсе дип атый. Быел Казанда Россиядә беренчеләрдән булып волонтерлар җәлеп итү тәртибен закон нигезендә хәл итмәкчеләр. Подзаконный акт булырга тиеш. Эшли торган кешеләргә нинди рөхсәт ителә? Менә шу эшләрне без белергә тиеш. Том Сойер Фест нәтиҗәләрен 21 сентябрьдә сезонны ябу тантанасында игълан итәчәкләр. Айгөл Бәдретдинова, Ренат Сафин, Яңа гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат, спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. Бу көннәрдә Акбарс уенчыларын түбәтәйдән күрә башладык. Әйе, дөрестән дә кайбер хоккейчылар татар халкының милли баш киеменә ия булды, ләкин барысы да түгел, кем уен барышында оста хоккей күрсәтә һәм әлбәттә инде гол кертә. Бик күркәм гадәт, яхшы уйнарга да этәргеч. Әйе, һичшиксез, спортта һәм башка яңалыклар турында кыскана рекламадан соң бездән аерылмагыз. Акбарсбанк вас слушает. Здравствуйте. Я на днях открыл у вас вклад. Может, это ошибка, но у меня ставка на 1% больше. Нет, все правильно. До 14 октября при открытии первого вклада на 6 месяцев вам дается 1 дополнительный процент. Да? Классно. Спасибо вам. Всего доброго. Подробности на сайте akbars.ru и в отделениях банка. В доме моем случилась беда. Мыши гуляли туда и сюда. Тогда приобрел я клей Котофей. И за неделю поймал всех мышей. Глобальное снижение цен в автоцентре «Марка» на Чуйкова. Новый Nissan Qashqai от 1 миллиона 120 тысяч рублей. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Алан Клиник. Лечение геморроя и трещин без операции. День рождения у нас подарки. Вам Datsun от 359 тысяч рублей. Тонна топлива в подарок. Если Datsun, то в Марке. 4 пятерки 3 семерки. Сенсация. В Казанском цирке с 20 сентября программа «Цирковой калейдоскоп». Лечение катаракты 19 900 рублей. Офтальмологическая клиника «Кюзлер». Телефон в Чистополе 4 75 80. Телефон в Вятских Полянах 6 42 42.
18 сентябрь. Кәрим Тинчурин театры үзенең 86 сезонын аша. Рәхим итегез. Ришат Ихватуллин мәхәббәт көтә күңел дигән яңа концерт программасы белән сезнең төбәктә 29-30 сентябрь, 1-2 октябрь Ярчаллы, 3-4 Түбән Кама, 9 Камышлы, 10 Тольятти, 11 Самара, 13 Мәскәү, 15 Саратов, 16 Сызрань, 17 Пенза, 18 Саранск, 19 Чүпрәле, 20 Опас, 21 Буа, 25, 26, 27, 28 октябрь Казан Уникс. Яшь чикләве 6+. Отаклы хоккейчы Александр Овечкин бүген котлаулар кабул итә аның туган көне. Спортчыга 34 яшь, ул 3 тапкыр дөнья чемпионы һәм Стенли кубогы иясе. Акбарс хоккейчысы нәтиҗәле уен күрсәткән өчен түбәтәйгә ия булды. Акбарс белән Северсталь командалары арасындагы уен җанатарлар өчен бик мавыктыргыч булды. Хуҗалар алга чыгуга кунаклар көчләрне тигезләп куя. Шулай да әлеге кичтә безнекеләр көчлерәк иде. Очрашу нәтиҗәсе 4-3 казанлылар файдасына. Бу безнекеләрнең рәттән 4-нче уңышы. Вот эту вот тюбетейку сегодня заслужил один у нас человек. Менә бу түбәтәйгә бүген бер кеше лаек булды. Ул үзе яшь, үзе тырыш яңа уенчыбыз Артем Галимов. Аңа уңышлар телибез. Бу Акбарс клубында күркәм гадәткә әверелгән күренеш. Иң алдынгы уенчыга Данис Зарипов үзе түбәтәй тапшыра. 20 яшьлек һөҗүмче Акбарс составында беренче голны кертте. Шулай итеп, милли баш киеменә дә ул лаек. Иң беренче чиратта бүгенге уенда җиңү яулабызга шатман. Бик җитди каршылык булса да без өстенлеккә ирештек. Акбарсның элекке капкачысы да юбилей уңайнан истәлекле бүлеккә ия булды. Команда чираттагы уенга әзерләнә. 19 сентябрь көнне Казанлар Нефтехимикны кабул итәчәк. Татарстанның ике клубы арасындагы очрашу һәрчак мавыктыргыч үтә. Казанда бөтен Россия күләмендәге яшүсмерләр арасында фехтование буенча ярышлар башланды. Анда осталыкларын күрсәтергә Башкортстан, Волгоград, Киров, Краснодар, Кырым, Мәскәү, Түбән Новгород һәм башка төбәкләрдән 117 спортчы кыйснаша. Татарстандан 10 спортчы яклый. Җиңүче һәм призерлар иртәгә билгеле булачак. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һава шартлары турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Күптәннән яңа аш бүлмәсе турында хыялланасызмы? Сыйфатлы өстәвенә 20% ташламалы аш бүлмәсе кирәк булса, Данил Мастерга шалтыратыгыз. Төгәлрәк мәгълүмат danilsызык-master.rf сайтында. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн чыгышта болытлы һава. Республикабызда яңгырлы һәм салкын циклон хакимлек итә. Иртәнге һәм көндезге сәгатьләрдә кайбер районнарда явым-төшемнәр көтелә. Төньяк көн чыгышта нибары 15 градуска кадәр җыла. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә-Мензеләевскине да яңгыр болыты урап үтми. Уртача температура 14 градус. Алда көндәрдә көзге салкынча һава торышы хакимлек итәчәк дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта һава шартлары үзгәрми диярлек, җилтен яктан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә болытлы һәм яңгырлы 15 градуска кадәр җыла. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта шулай ук явым-төшемнәр көтелә. Температура 13 градустан да артмаячак. Халык сынамышларына ышансак, октябрь башында карау төшсә, кыш иртә килер һәм бик суык булыр диләр. Доктор Оз федераль челтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм бунар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Пациентларны умыртка авырулары белән еш кына хирургка юллыйлар. Минем умыртка бүсерен алдылар инде. Һәм янә барсы да кабатлана. Арка авырта. Көч хәл белән йөрим. Кабат операциягә юллыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост медицина үзәгендә дәвалау өчен операция урынына алдынгы технологияләр кулланыла. Уникаль робот умыртка баганасын элекке хәленә кайтарырга ярдәм итә. Бүсер, кан тамырларын һәм нерв системасын азат итеп, мөстәкыйль рәвештә үз урынына кайта башлый. Авыртугыда хәрәкәтләнү җиңелләшә. Ваша семья растет, а квартиры нет? Пора расширяться. Трехкомнатная за 4 миллиона 300 тысяч. ЖК «Грин» от ЮЭТ. 5 минут до остановки Академия правосудия в Советском районе. Телефон 233 0303. Грин Трак комплексысы һавада һәм елга янәшәсендә урнашкан. Моннан Совет районы хокук саклау академиясе тукталышына кадәр нибары 5 минут. Әзер һәм төзелеш йортлардагы фатирлар белән отышлы бәяләр. ЮЭТга шалтыратыгыз. Телефон 233 0303.
Башкалабыз Казанда яңгыр явачак, нибары 14 градуска кадәр җылы. Көньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы терекемеш баганасының 742 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырма җадымлылыгы 69%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы көтелә. Сәламәтлегегезне саклагыз. Һава торышының иганәчесе җанлы аралашуны хуплаучы Нейва банкы. Сез банкка, банк сезгә аңлаешлы шартлар белән дебет картасы алып 5% акча һәм кэшбэкка ия булыгыз. Здравствуйте. Вы позвонили в банк Нейва. Ваш звонок очень важен для нас. Но важнее то, что мы ценим живое общение со своими клиентами. А по нашим картам честный кэшбэк с понятными условиями и выплаты живыми деньгами. А еще у нас очень хорошие курсы обмена валюты. Заходите, будем рады. Банк Нейва. Люди навстречу людям.